Чираттагы кутлау сәламе дә кабат Навматуллина Адилә Абдуллахат кызы өчен яңгырый. 65 яшьлек юбилейлы туган көне белән чын күңелдән кутлап, бу юлы җылы теләкләрен племенницалары Зифа, Рина, Рамилә, племенниге Ринат барчасы да гаиләләре белән юллылар. Әниебез урынына калган газиз кешебезнең бер тума сеңлесе бүген түгәрәк туган көнен каршылый. Ишле гаиләдә иң төпчек, 13нче бала булып дөньяга туып, бар гомерен туган авылында үткәрде. Жизнәбез Мегдәт Мустафович белән матур гомер юлы узып, 3 балаларына олы хәрефтән әти дә, әни дә булдылар. Кызганычка каршы бүгенге юбилеен ул пар канатсыз каршылый. Әмма аны ялгыз дип әйтеп булмый. 3 баласы, 4 оныгының кадерле әбисе, күп санлы туган кардәшләренең җыйнап торучы, яраткан апа сеңлесе дә ул. Кояштай ягымлы һәм җылы булган кадерле апабыз, туганыбыз. Син бу җиргә бары бәхет һәм шатлык иләшер өчен туган җан иясең. Авыл җирендә яшәп, үзеңнең шул кадәр сабыр, тырыш, түзем икәнеңне күрсәтеп, бик күпләрнең ихтирамын казана алдың. Синең яныңда без бар серләребезне ачык итеп сөйли алабыз. Булган кайгы хәсрәтләребез белән дә бүлешә алабыз. Син безне гел аңлап, тыңлап, киңәшләрең белән дә, җылы сүзең белән дә ярдәм итә аласың. Раббым, сиңа бар җирдә дә өстенлек бирсен. Никадәр генә синең башыңа авырлыклар төшмәсен белеп яшә. Иң олы ярдәмче ул үзе Хак Тәгалә. Бар йөрер юлларың, эшләрең кадерлебез тик уңышлы булсын. Онытма яшә, син бу җирдә ялгыз түгел. Ярдәм итәр өчен без кардәш туганнарың бар. Ни кадәр генә язмыш җилләре сине сындырырга тырышсалар да, син тал ботагы сыман яңадан бөгелеп тураерга гына омтыл. Көчле бул, үз-үзеңә ышанырга тырыш. Бәйрәмең көнендә берне телибез: саулык һәм олы шатлык. Нык саулык исәнлек, олы юлдашың, таянышың булсын. Фәрештәләр үзләре сине бар усаллыклардан, бәла-казалардан саклап йөртсеннәр. Гомере буе шундый ук елмаючан, позитив карашлы булып кал. Әйбәт кәеф сине бер кайчан да ташламасын. Шатлыклар, балаларның кадер-хөрмәтен тоеп, яшә дә яшә әле. Туганыбыз юбилеен бүген билгеләп үтә. Без беләбез, аны алда бары бәхетләр көтә. Бер елмайса бар җиһанга җылылык бер кисыман. Аның яннарында булсаң тарала ни бар томан. Саулыгың какшамасында уңышлар артып торсын. Гомерең матур җырлардай алга агылып торсын. Биек кенә күтәр дә син башкаеңны нык атла. Еракларда булса да ул безнең барын онытма. Хөрмәтле Адилә Абдуллахатовна, туган көнегез мөбарәк булсын. Бәхетле булып алда да яшәгез. Хуш ислялы гелле, сәламәт була апамы дием. Бер карап елмай әле, бер карап елмай әле. Сиңа әйтер сүзләремне салдым шигъри юлларга. Котлы булсын туган көнең, бәхет кетсен юлыңда. Сыманы балкын, тормыш юлын үткәнедә. Күңел гелен һич суламасын, утны суны кичкәндә. Утны суны кичкәндә. Сиңа әйтер сүзләремне салдым шигъри юлларга. Котлы булсын туган көнең, бәхет кетсен юлыңда.
dərtin qaynap tırsın Senin tuğan keningide Bәxit şatlıq taşıp tırsın Kiləşək günlərində